Тизден мәшһүр композиторыбыз Салих Сайдашевның туган көне уңайыннан Кызыл Байракта зур бәйрәм үтәчәк. Һәм шул уңайдан бездә кунакта Татарстанның халык артисты Әсхәт Хисмәт. Әсхәт абый, исәнмесез? Дусларым, сагынып кайттым, дусларым, ерак җирләрдән, шахтерлар, батыр егетләр, дусларым, сәлам әйттеләр. Якын дусларга, матур кызларга, син дә кудаша, элешсез калма. Рәхмәт, Әсхәт абый, сөендердегез. Хәерле иртә, кадерле тамашачылар. Әсхәт абый, бу инде безнең шушы булачак бәйрәмнең кечкенә генә репетициясе булды дип аңладым, әйме? Шушы бәйрәмдә Кызыл Байракта җырлаячаксызмы бу матур җырларыбызны? Әлбәттә җырлаябыз. Салих абыйның Зәңгәршәлдәге бүтән җырларын җырлап барабыз без. Димәк инде Камал театрының труппасы тул составы белән булмаса да, күп актерлар катнашачак. Әлбәттә, Зәңгәршәлдән бәлки өзек тә булыр, анда бию күренешеме, хормы, карурман сәхнәсеме, шулай булыр. Бу инде күптәннән бара, бу традиция, бик матур традиция бу. Бу Кызыл Байрак Югарысландагы шушы Кызыл Байрак авылындагы ул җирне, ул аланны Камал театры директоры Шамил Зинуровичның җиңел кулы белән башлап җибәреп, без ул җирне матур айттык. Ул нәкъ сабан туе кебек була. Анда кешеләр үзләре киләләр, үз машиналары белән киләләр, автобуслар белән киләләр, пароход белән киләләр, Кызыл Байракка киләләр, бик матур уза. Анда Салих абыйның бүтән әсәрләрен җырлап чыгалар. Бик әйбәт. Анда инде безнең симфонический оркестрда катнашты, Гүлен Шамбарова оркестрда катнашты, Әбязов оркестрда катнашты, Камал театры оркестры белән дә чыгыш ясадык. Гомумән бик күп артистлар була. Иң күбе Камал театрыннан дип әйтелгән. Аңлашылды. Безнең инде композиторның туган көне булгач, бу инде чын музыка бәйрәме дип кабул итәргә кирәк. Шулай дип уйларга кирәк. Салих абыйның бүтәнен кайсыгына җырын алсаң да, менә шул Зәңгәршәлдәгенә дә анда 4-5 җыр, кайсыгына нин алсаң да, шул кадәр рәхәт, шул кадәр әйбәт. Мин үзем шул Салих абыйның Зәңгәршәлдәге шәкерт җыры белән үземнең сәхнә эшемне башлап җибәргәнем. Аннан соң Булат булдым, аннан соң Шайхи бабай булдым, аннан соң Ишан хәзрәт булдым, бүгенге көндә Ишан хәзрәт булып йөрим. Һәм дә андагы җырлар бүтүнесе ишетә. Кайсын телисез? Хәзер менә әйдәгез тагын берсен ачасыз табый. Биектә генә биек тау менеп, киек лашын төсле күз пирпеп, эзләсә дә туган илкәйләрен таба алмый качкын зар егет. Без качкыннар, киек арысланнар, урман безнең ватаныбыз иллебез. Менә шулай. Әсхәт абый, рәхмәт. Мин инде үземне Камал театрының яңа сезонын башлап җибәргән кебек хис иттем. Әле яңа сезонга вакыт бар бераз. Менә вакыт бар дигәннән, җәй эчендә менә сез шушы яңа сезонга яңа көчләр топлап өлгерә алдыгызмы? Аллага шөкер дип уйлыйм, Аллага шөкер. Яңа ялны булай эшләдек. Авылга кайттык. Иделнең аръягында безнең Студенис дигән җирдә бакчабыз бар, бакчада булдык. Шәлгә кайттык хатын авылына. Менә тегендә бардык, монда килдек, шулай җирелде. Рәхәт, Аллага шөкер. Су куенабыз. Әле бүген дә безнең студиягә бакчадан килдем. Бакчадан килдем, иртүк бакчадан килдем. Бераз гына анда жоллар ясыйлар, бер-ике җирдә бөкеләр бар. Шуңа күрә, ай сиңа калам дисәм, Алланың рәхмәте белән алдан килеп җиттем. Әйе, Аллага шөкер. Бакча эшләре дигәннән, менә җәйгез ничек үтә? Урманга чыгып, ничек дип әйтим инде, себерке җыясызмы, яисә күбрәк җир эшен яратасызмы сез? Урманга чыгып, җиләк чәчәкләрне мин үстерәм, Рәшидә апаң бакчаны карый. Аңлашылды. Кыяр, помидор аның өстендә, нус суларны мин сибәм инде, җиләк аның өстендә, чәчәкләр үземнеке. Әйдәгез санап китик әле, нинди чәчәкләр үсә сезнең бакчада? Роза, гладиолус, тагы нәрсә кирәк сиңа? Хризантема, башкасы бөтенесе үсә. Бөтенесе. Айса, сез инде бик оста бакчачы. Алай түгел, мин үземчә. Анда менә әйтик, ничектер ромашканың орлыгы кыелып кала, шунда бүген ромашка чыккан ди. Ул менә җайсыз гына җирдә ди. Мин аны торсын, мин әйтәм, ромашканың үзенә күрә матурлыгы, ак чәчәк теге яратамы, яратмыймы дигән. Күрәсе килеп китте. Менә яңа сезонга әзерләнү башландымы инде? Репетициялар әле. Безнең сезон беткәндә, сезон ахырында инде рольләр бүленеп, рольләрне эшләп карадык. Әйтик инде Илгиз Зайниев эшли, Шыңгыз Айтматов әсәрен, менә Буранлы Полустанов дип аталам инде ул
шундай не турында инде. Шунда эшлибез, рольләр бүленгән, рольләр бирелгән, инде без бераз гына текстларны ятладык, ниттек дигәндәй, менә шулай ул әсәр өстендә эш бара, барышланды ул. Инде ул менә чыккач шулай ук репетиция башланыр дип уйлыйм. Әмма дә ләкин кемнәр белән генәдер башланыр инде, әлбәттә 20-сендә чыгабыз да гастрольгә китәләр. Аннан соң тагы гастрольдән кайталар да репетицияләр була. Сентябрьдә тагы Ташкентка барабыз, Алла бирсә. Инде аларга кадәр менә 18 көнне бик зур бәйрәм Сәлих абыйны искә алу ни Кызыл байракта була. Алла бирсә. Әсхат абый, бүген әле бал спасы көне. Сез үзегез бал яратасызмы? Умарта тотканыгыз бармы? Умарта тотканым юк, әмма дәкин минем Мәмдәл авылында достым бар. Мәхсүм исемле умартачы, умарта тота, умартачы дип, аның бабасы умартачы булган инде. Мәхсүм инде шуннан бабасыннан өйрәнгән. Менә хәзер ул үзендә умарта тота, жыл сайын мине чакыра, Әсхат абый кил, бала йөртәбез ди. Мин барам, Алла анарга теге умартаны не белән өрдереп торам. Ул инде бөтен нәрсәсен ала, кәрәзләрен ала, аннан керәбез дә, әйләндерәбез, һәм дә бер шашкы сыйык балны әкертен эчеп куям мин. Бер шашкы. Аннан соң тагы эшлибез, ләкин бал эчкәннән соң су эчәргә ярамый. Пока эшең бетмичә, ашарга утырмыйча, су эчәргә ярамый. Әгәр дә балны эчкәннән соң сразу су эчеп куйсаң, анда катада килә ул, сиңа авыр булырга мөмкин. Шифасы да булмаска мөмкин. Шифасы да булмаска мөмкин. Бал кырты чакканы бармы соң сез? Бар, узган җылы менә тубыкны чакты, шишеп чыкты була иттереп шулай. Ул тирелешә була инде. Аннары киемнәр кигенгәч, анда минем кара кием булган, аны Мәхсүм әйтә, син зря дөрес кимәгәнсең ди. Ак кием булырга тиеш. Ак кием булырга тиеш ди. Менә аннан быел менә җыныйк баш киеп бардым инде. Рәхәт, шунда нитәсең. Анда тиреләгәнең сизелми дә, эш белән мавыгасың бөтенесе. Бик кызыклы эш. Бик кызыклы. Әмма дә ләкин ул бик четерекле, аны умартаны алдым да тоттым дигән генә түгел, аны карарга кирәк, алар ул Мәхсүм дә сөйләшә, мин дә кая киттегез инде, тегелә әйтмәгез, булай әйтмәгез ди, китәле моннан дип менә шулай. Мәхсүм шулай сөйләшә, кәрәзләрне ала инде. Аны кәрәзләрне яшиккә тутырабыз, аннар керәбез, әйләндерә торган җиргә. Нәрсә дип аталадыр инде. Үзегезнең менә хыялыгыз юкмы соң берәр кичкенә генә умарта? Юк, үскәнем. Андый әйтик бакчада аны тотып булмый, анда күршеләр белән нитәргә булмый. Монда Мәхсүм инде ул, аның җире зур, Мәмдәл авылында, бик матур җиргә урнашкан ул, шулай тау башында шулай карап тора, анда алда күл. Тота торган кешеләр тотсыннар. Искиткеч матур, кызыктырдыгыз инде менә табигатькә чыгасы килеп китте. Чыгарга кирәк, табигатькә чыгарга кирәк. Әсхат абыйдагыз тамашачыларны янә бер тапкыр шушы Кызыл байрактагы матур бәйрәмгә чакырып калыйган. Кадерле тамашачылар, 18 август көнне, көндез сәгать 12-дә Югарыслан районы Кызыл байрак авылында Сәлих абыйның иҗат кичәсе дип әйтсәң инде, дөрес булмас, Сәлих абыйга багышланган зур тамаша була. Ул тамаша инде элегрәк ел сайын була. Хәзер инде 2 елга бер калдырдылар. Рәхәтләнеп концерт карап китәрсез, артистларны күрсез, ял итәрсез. Анда инде шашлык та пешерәләр, пылау да пешерәләр, бөтенесе бар анда. Рәхим итегез, 18 көнне сәгать 12-дә. Әсхат абый, бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән аралашып утыру бик тә күңелле булды. Шулаймы? Бик зур рәхмәт үзегезгә чакырган өчен. Сезне дә чакырып калам, менә табигать шунда күрсез. Бик матур җирдә ул. Идел буе ярында, анда бик матур инде өлкән наратлар үсә. Бәлки Сәлих абый шунарга таянып, үзенең Иделгә карап, үзенең җырларын иҗат иткәндер. Аның янында бик хузур, бик матур мәчет бар. Бик матур инде. Килегез, күрегез, үз күзең белән күргәч, бөтенесе әйбәт була. Әлбәттә шулай. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, бездә кунакта Татарстанның халык артисты Әсхат